Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 26 апрель шимбә көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр W-нокта TRT-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия Илбашы идарәсенең элемтә бүлеге белдергәнчә, Илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоğan Истанбулда Яңа Зеландия премьер-министры Кристофер Лаксон белән очрашты. Илбашы идарәсенең элемтә бүлеге Долмабахчы офисында узган бу очрашуда Төркия белән Яңа Зеландия арасындагы ике яклы мөнәсәбәтләр, региональ һәм глобаль мәсьәләләр каралуы турында X платформасында хәбәр итте. Илбашы Эрдоğan Төркия белән Яңа Зеландия арасында тарихи дустана бәйләнешләр булуын әйтеп, Яңа Зеландияны Тын океан төбәгендә мөһим партнер буларак кабул итүләрен белдерде. Эрдоğan бигрәк тә сәүдә, транспорт һәм саклану сәнәгате өлкәләрендә ясалган һәм ясалачак адымнар белән ике ил арасындагы хезмәттәшлекне ныгыту өчен тырышуларын ассызыклады. Эрдоğan шулай ук дөньяның мөһим сынаулар алдында торуын, Газада Израиль һөҗүмнәрен туктату өчен Төркиянең көч куюын, төбәктә даими тынычлыкның бары тик ике дәүләтле шешелеш белән мөмкин булуын әйтте. Очрашуда тышкы эшләр министры Хакан Фидан, Илбашы идарәсенең элемтә бүлеге башлыгы Фәхретдин Алтун һәм Илбашының тышкы сәясәт һәм куркынычсызлык баш киңәшчесе Акиф Чаатай Кылычта катнашты. Чanakkale җиристе сугышларының 110 еллыгына һәм Анзак көненә багышланган искә алу чаралары уңаеннан Төркиягә килгән Лаксонны Илбашы идарәсенең Долмабахчы офисында рәсми тантана белән каршы алдылар. Илбашы Эрдоğan Лаксон хөрмәтенә кичке аш мәҗлесе оештырды. Израильнең ярдәм камавының 54-нче көнендә Берләшкән Милләтләр Оешмасы Газада ачлыкның кризис дәрәҗәсенә җитүен белдерде. БМОның Фәләстинле качакларга ярдәм һәм торак агентлыгы Газа халкы өчен мөһим булган азык-төлек һәм дарулар төялгән якынча 3000 йөк машинасының шик буенда Израиль рәсмиләре тарафыннан тоткарлануын хәбәр итте. Газада кешеләр ачлыктан үләләр дип кисәтте оешма һәм Израильне ярдәмне сугыш коралы буларак куллануда гаепләде. Оешма кичекмәстән утны туктату игълан тотыкларны иреккә җибәрүне һәм гуманитар ярдәмнәрне тулысынча кертү мөмкинлеге тудыруны таләп итте. Hindistan һәм Пакистан көчләре арасында Кашмирдәге контроль линиясе буенча икенче төнрәттән кораллы бәрелешләр булды. Hindistan армиясе Пакистанда кийинрәк югары булган шик буенда бер үк вакытта берничә позициядән нигезсез рәвештә җиңел кораллар белән ут ачуда гаепләде. Вакыйгада үлем яисә яралану турында хәбәр ителмәде. Шул ук вакытта Hindistanның дистә еллар дәвам иткән Hind сулары килешүен бер яклы туңдыруы төбәктә киеренкелекне арттырды. Пакистан бу су хукукын туктату яисә юнәлтү ымтылышларын сугыш игъланы дип саналачагын белдерде һәм 1960 елда Дөнья банкы арадашчылыгы белән имзаланган килешүне бер яклы гына туңдырыла алмавына басым ясады. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ арадашчылыгы белән төзелгән килешү нәтиҗәсендә Конго Демократик Җөмһүрияте белән Руанда тынычлык юлында килеште. Бу килешү Катарның ике як арасында көтелмәгән утны туктатуга арадашчылык итүеннән соң булды. Конго Демократик Җөмһүрияте һәм Руанда 2 майга кадәр тынычлык килешүе проектын әзерләү һәм кораллы төркемнәргә хәрби ярдәм күрсәтүдән тыелып тору вәгъдәсен бирделәр. Бу килешү Конгоның көнчыгышындагы көч куллану кырыслыкны туктату өчен алып барылган дипломатик тырышлыклар кысасында җомга көнне Вашингтонда Катарның көтелмәгән утны туктатуга арадашчылык итүеннән соң 2 көн узуга Америка Кушма Штатлары җомга көнне ике ил тышкы эшләр министрларын очраштырды һәм Конгоның файдалы казылмаларга бай көн чыгышына инвестициялар кертергә теләвен белдерде.
Соңгы текстта әйтелгәнчә, Руанда яклау күрсәткән М-23 гысьянчылары Конго демократик җумһуриятендә моңарчы күрелмәгән алга баруга ирешкәндә төзелгән бу килешүнең тантал һәм алтын кебек файдалы казылмаларга бай булган төбәккә зур күләмдә АКШ дәүләт һәм шәхси инвестицияләрен кертүе көтелә. Бу килешү Руанда геноцидына нигезләнгән 10 еллык конфликтның соңгы көч куллану дулкынын киметү өчен өметләрне арттырганда, ике ил дә файдалы казылмалар мәсьәләсендә мөһим АКШ инвестицияләрен җәлеп итәргә уйлый. Ләкин элеккеге утны туктату чакырулары бәрелешләрне даими туктата алмаган иде. Яклар шулай ук кораллы төркемнәр һәм җинаять оешмаларына каршы көрәш максатында уртак иминлек координация механизмы булдырырга килештеләр. Ике илнең тышкы эшләр министрлары АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио катнашында килешүгә кул куйдылар. Бүген дөнья лидерлары матәм тотучы меңнәрчә католик белән бергә католик чиркәвенең беренче Латин Америкалы папасы булган Папа Францискның җеназа җыены өчен Ватиканда җыелды. Дүшәмбе көнне 88 яшендә вафат булган Франциск белән саубуллашу өчен бүгенге көнгә кадәр 250 меңнән артык кеше килде. Изге Петр мәйданында җеназа җыены өчен куркынычсызлык чаралары күрелде. Түбәләргә снайперлар урнаштырылды. Хәрби эшкычлар әзер хәлгә китерелде. Язын Истанбулдагы Султан Ахмед мәйданы дөньяның иң зур лаля чәчәге келәменә әверелә. Шәһәрнең традицион лаля фестивале бирегә килүчеләргә төрек мотивлары белән бизәлгән 500 меңнән артык чәчәк бүләк итә. Җирле халык һәм туристлар өчен бу чор мәдәни мирасның, матурлыкның һәм горурлыкның иң югары ноктасына әйләнә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Һәр көнне меңнәрчә кеше халыкара чикләрне үтә. Кайберләре моны җиңел генә башкара, икенчеләре бетмәс-төкәнмәс киртәләр белән очраша. Һәм һәр ел Henley паспорт индексы шикелле исемлекләр безгә барлык паспортларның бердәй булмавын хәтерләтә. Чынбарлык шул ки, туган урыныбыз дөньяны никадәр ирекле рәвештә гизә алуыбызны, хыялларыбызга никадәр җиңел ирешүебезне һәм яшәячәк тормышыбызның сыйфатын билгели. Гыйнвар аенда ике эре институт Henley & Partners һәм Arton Capital еллык паспорт индексларын чыгарды. Алар паспорт ияләре виза алмадан бара алачак урыннарга нигезләнеп исемлек төзи. Кайбер илләр өчен нәтиҗәләрне фаразлап була. Сингапур һәм Япония кабат исемлекнең башында урын алды һәм ватандашларына 190ннан артык илгә визасыз бару мөмкинлеге тәэмин итте. Шул ук вакытта Әфганстан, Сүрия, Гыйрак һәм Пакистан ватандашлары иң зәгыйф паспортлы булып кала һәм бик аз хәрәкәт мөмкинлегенә ия. Нигә шулай? Кайбер паспортларны башкаларыннан нәрсә көчлерәк итә? Бу бүлектә паспорт көченең артындагы факторларны тикшерәбез. Мин Эльмира Тайран һәм сез TRT Global подкастларын тыңлыйсыз. Без сезгә TRT Global мәкаләләрен тавышлы буларак тәкъдим итәбез. Бу бүлектә 2025 елның 18 февралендә Саат Хасан әзерләгән «Нигә кайбер паспортлар башкаларыннан тагын да көчле» мәкаләсен җиткерәбез. Паспортның рейтинги иясенең алдан виза алмыйча керә алачагы илләр санына бәйле. Электрон яисә баргач алына торган визалар да әһәмиятле булса да, төп көч визасыз керү мөмкинлеге бирүче илләрдә. Мигрантлар белгече Ур Алтындал әйтүенчә, илнең икътисади көче әһәмиятле роль уйный. Тагын да бай дәүләтләрнең паспортлары гадәттә тагын да күбрәк кабул ителә. Ни сәбәпле? Чөнки бу илләрнең ватандашлары аз рисклы юлчылар буларак күрелә. Көчле икътисад тагын да аз кешенең виза вакытын узачагын яисә сыену таләп итәчәген күрсәтә. Бу да ватандашларның виза иреге алуын җиңеләйтә. Шул сәбәпле ахырга 10 елда шактый дәүләт чикләрне җиңеләйтте. Тик бу үзгәрешләр көньяктагы күп кенә ил өчен сәяхәтне тагын да гадиләштермәде. Виза таләп итү уңайсызлык кына түгел, шул ук вакытта ул икътисади һәм социаль активлыкка комачаулый ала. Франциядән эш тәкъдиме алган нигериялы программа инженерын уйлагыз.
сәләте бар, ширкәт аны тели, тик виза алу айрым хикәя. 2023 елда Бангладеш, Гана, Пакистан һәм Сенегал шикелле илләрдән ясалган Шенген визасы мөрәҗәгатьләренең кире кагылу дәрәҗәсе 41-50% тирәсе була. Henley & Partners ширкәтеннән Бурак Демирал Шенген визасы бирмәү дәрәҗәсендәге региональ һәм милли аерымлылыкларның бары икътисади факторлар белән генә ачыклана алмавын әйтә. Бу тагын да тирән тискәре карашларны чагылдыра. Шәхсият һәм мәдәният югары кире кагу күрсәткечләрен ачыкларга мөмкин. Сәяси тотрыксызлык та паспортның көченә тәэсир итә. Бер илдә эчке бәрелешләр бар һәм халык саны күп икән, сыенучы яисә рөхсәтсез мигрантлар куркынышы да арта. Бу риск виза сәясәтләренә йогынты ясый. Тик паспорт рейтинг артындагы мантык һәрвакыт излекле түгел. Әйтик, Henley индексында 96-нчы урындагы Пакистанның кеше башына туры килүче тулайым продукты һәм иминлек хәле Буркина Фасо яисә Чадтан тагын да яхшырак булуына карамастан, бу илләр тагын да күбрәк визасыз сәяхәт мөмкинлегенә ия. Сәбәбе дипломатия һәм сәүдә килешүләре. Буркина Фасо һәм Чад Африка эчендә паспортларын көчәйткән региональ килешүләргә ия. Ә Пакистанның элеккеге тышкы эшләр министры Шамшад Ахмад хан иленең Әфганстан, Иран һәм Һиндстан шикелле күршеләре белән мөнәсәбәтләренең бик яхшы булмавын белдерә. Белгечләр дипломатик тырышлыкларның паспорт көчен әһәмиятле үлчәмдә үзгәртә алуын сөйли. Әйтик, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре 2006 елда аның паспорты бары 35 илгә визасыз керү мөмкинлеге бирә иде. Бүген әлеге күрсәткеч тыгыз дипломатия аркасында 182-гә җитте. Тарихка карасак, сәяхәт өчен һәр вакыт паспорт кирәк булмаган. Заманча паспорт системасы Беренче Бөтендөнья сугышында иминлек борчулары нигезендә килеп чыга. Сәяхәт өчен рөхсәт паспортның мәдәният тарихы китабының авторы Патрик Бакспи бүген кулланылучы паспортларның хәрәкәтне күзәтү һәм шымчылыкны киртәләү өчен бер чара буларак барлыкка килүен белдерә. Бу документ милли шикләрне көчәйтү һәм кемнәрнең кирип чыгуын күреп тору өчен уйлап табыла. 1917 елның җәендә Константин Петрович Иванов исемле кеше кулында паспорты белән Финляндиядә поезддан төшә. Тик шунысы кызыклы, Константин аның чын исеме түгел, чын исеме Владимир Ленин. Русиянең вакытлыча хөкүмәтеннән качу өчен яшерен рәвештә сәяхәт итә. Ленин һәркем таный торган сакалын кыра, паспорт фотосы өчен парик кия һәм чик буе сакчыларында шөбһә уятмыйча үтә. Бүген моны эшләү мөмкин түгел диярлек. Биометрик куркынычсызлык, йөзне анализлау һәм һәр адымда юлчыларны озатып баручы цифрлы мәгълүмат базалары аркасында Ленинның рәвешен үзгәртүе эшкә ярамас иде. Тик барлык бу технологияләргә карамастан, паспорт тигезсезлеге чынбарлык булып кала. Бәрелешләр паспорт көченә нык тәэсир итә. Сүрия, Йемен, Әфганстан һәм Венесуэладагы бәрелешләр миллионнарча кешенең өеннән куа һәм дөнья күләмендә мигрантларга каршы хисләрнең артуына сәбәпче була. Тик барлык мөхаҗирләр бердәй мөгамәлә күрми. Украинаны алыйк. 2022 елда Русия басып керүеннән бирле 6 миллион 800 меңнән артык украиналы күпчелек Авропа Берлеге илләренә качты. Тик бу масса күләм урын үзгәртүгә карамастан, Украина паспорты һаман көчле һәм 147 илгә визасыз керүне тәэмин итә. Моның нәкъ киресе, Сүриялеләр бик күп сәяхәт чикләүләре белән очраша. Нишләп мондый аерма бар? Белгечләр рух, дин һәм сәяси әһәмиятнең роль уйнавын әйтә. Авропа илләре украиналы мөхаҗирләрне тиләбрәк кабул итә, ә сүриялеләр һәм әфганнар сәяхәт чикләүләре белән очраша. 7,7 миллионнан артык кешесе качкан Венесуэла белән дә шул ук хәл. Алтында әйтүенчә, сүриялеләрдән аермалы буларак, венесуэлалар Испания белән тел һәм мәдәни бәйләнешләр аркасында өстенлеккә ия, һәм бу Авропа Берлегендә виза ирегә алуларына ярдәм итә.
Ауропа һәм АКШта шиктән тыш уңшы сәясәтенең артуы глобаль хәрәкәтлелекне тагын да буталчык хәлгә китерде. Виза бирүдән баш тарту күбәя һәм мигрант сәясәтләре кырыслана. Нәтиҗәдә үсеп килүче илләрдә яшәүчеләрнең сәяхәт итү мөмкинлеге тарая. Кайберәүләр өчен паспорт бары документ кына, ә икенчеләре өчен язмышының тамгасы. Патрик Бакспи әйтүенчә, глобаль сәяхәт һәм миграция чорында паспорт кешеләрнең карьерасын һәм яшәү рәвешен дәвам итү, яисә гаилә һәм дуслары белән очрашу өчен кая барырга теләүләре белән бәйле. Бу бүлекнең ахырына якынлаштык. Подкаст Саат Хасан әзерләгән «Нигә кайбер паспортлар башкаларыннан тагын да көчле» мәкаләсеннән алынды. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр исән сау булыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Елның апрелендә Берләшкән Милләтләр Оешмасы гомум сәркатибе Кофи Аннанның Кипрны бер дәүләт астында берләштерүне максат итеп куйган тынычлык планы өчен Төньяк Кипр Төрек Җөмһүрияте белән Кипр грек ягында бер үк вакытта референдумнар үткәрелде. Аннан планы Кипрдагы инглиз базаларыннан тыш калган өлешләрне бәйсез һәм федераль дәүләт итеп берләштерүне күздә тота иде. План нигезендә яңа корылачак дәүләтнең төп кануны ике якның җирле парламентларында кабул ителмәгән очракта үзгәртелә алмаячак, ил башы һәм премьер-министр вазифалары 10 айда бер тапкыр төрекләр белән греклар арасында алмашып торачак, министрларның ким дигәндә 3тән бире төрекләрдән торырга тиеш була. Үз чиратында Төньяк Кипр Төрек Җөмһүрияте үз карамагындагы кайбер төбәкләрне әкренләп Кипр грек җитәкчелегенә күчерәчәк, күчерелмәгән төбәкләрдәге күчемсез милекләр өчен төрек ягы да, грек җитәкчелеге дә үзара компенсация түләячәк иде. Ике якта да төрле тәнкыйтьләргә дучар булган Аннан планы 2004 елның 24 апрелендә референдумга тәкъдим ителде. Тавышка кую нәтиҗәсендә төрек ягы планга 65% яклау күрсәткән булса, греклар 75% тавыш белән аны кире кактылар. Кипр грек ягының аерым бер дәүләт буларак референдумнан бары бер атнадан соң Авропа Берлеге агзасы итеп кабул ителәчәге билгеле булу грекларның тескәре тавыш бирүендә иң зур фактор булды. Шуңа күрә Кипр грек ягының үзенең генә Авропа Берлегенә кабул ителүе Кипрны бер дәүләт астында берләштерү өметләрен бетерде. Ливанда кедр агачы протестлары 29 еллык Сүрия басып алуын азагына китерде. Премьер-министр Рафик Харири 2005 елның 14 февралендә Бейрут шәһәрендә бомбалы һөҗүм нәтиҗәсендә үтерелгәннән соң иң беренче башкала Бейрутта һәм аннан соң ил күләмендә халык Хизбулла чугышларына һәм басып алучы Сүрия гаскәрләренә каршы урамнарга чыкты. Протестчыларның кулларындагы кедр агачы рәсеме төшерелгән Ливан байраклары сәбәпле бу вакыйгалар кедр агачы инкыйлабы дип аталды. Нәтиҗәдә Бәшәр Асад җитәкчелеге Ливандагы гаскәрләрен чыгарачагын ачыклады. 2005 елның 27 апрелендә соңгы Сүрия гаскәрләренең дә китүе белән 29 ел дәвам иткән Сүрия басып алуы төгәлләнде. Әл-Каида террор оешмасы 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң яңа 1000 еллыкның иң зур террор гамәлләреннән берсен Һинд океанындагы утрау дәүләте Шри-Ланкада оештырды. 2019 елның 21 апрелендә ширкәүләрдә Пасха бәйрәменә җыелган христианнар һәм илдәге туристларга максатлы рәвештә 8 аерым һөҗүм булды. Илнең төрле шәһәрләрендәге 3 ширкәү, 3 кунакхана һәм 2 башка урында оештырылган террор һөҗүмнәрендә 290 кеше, шул исәптән 35 чит ил ватандашы һәлак булды. 470 кеше яраланды.
1983 елда башланып 2009 елда тәмамланган Шри-Ланка ватандашлар сугышыннан соң ил тарихындагы иң зур бу террор һөҗүменең җаваплылыгын Әл-Каидага бәйле җирле төркем үз өстенә алды. 2013 елның 24 апрелендә Бангладеш башкаласы Даккада 8 катлы бина җимерелде һәм бу ил тарихындагы иң зур афәтләрнең берсе иде. Җимерелү нәтиҗәсендә 1134 кеше һәлак булды, алар арасында кичкенә балалар да бар иде. Якынча 2500 кеше яраланды. Авропа илләре һәм АКШтан күп санда танылган кием ширкәтләре өчен килешү нигезендә күпләп җитештерү башкарган эш урыннары урнашкан бу бинаның 2 каты рәсми рөхсәтсез төзелгән һәм төзелештә түбән сыйфатлы материал кулланылган була. Тикшерү нәтиҗәсендә бина структурасының сәнәгать җитештерү өчен яраксыз булуы, текстиль остаханәләрендә кулланылган авыр техника аркасында селкенү һәм күп санда кеше эшләүнең бинаның җимерелүенә китерүе ачыкланды. Сәнәгать җитештерүе арзан эш көченә нигезләнгән Бангладешның еллык экспорт кеременең 80% текстиль продукциясына туры килә. елның 27 апрелендә Америка Кушма Штатларының көньяк төбәгендә ил тарихындагы иң зур табигый афәтләрнең берсе булды. 7 штатта, шул исәптән Алабама, Джорджия һәм Миссисипида гадәттән тыш хәл игълан итүгә китергән гарасатлар һәм өермәләр күп санда тракпунктны картадан юкка чыгарды. Якынча бер атна дәвам иткән табигый афәтләрдә 300дән артык кеше һәлак булды, йөзләрчә кеше яраланды. Меңләгән йорт һәм эш урыны җимерелде, гарасат миллиардлаган доллар зыян китерде. Мең еллыкның беренче ширеге. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topshulari şuşun bilan oxirini yaqinlashdi. Topshlarimizni yerchan, internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 1da 16 metrli qisqa to'lqinning 17615 kHz-ligidan Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan 3w.trtdinna.com internet adresi osha vot is radio kanalidan topshiladi. Yarta saatlik topshilarimizdan qabatlawun Türkiye ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan 3w.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabinlar, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.